Хайырлы кеш, эфирда Саба Дулкыннары телевидениесі һәм җомга чыгарылышында атна информацион программасы. Бүген без сезне бу көннәрдә булган яңалыклар белән таныштырырбыз. Кыскача кайбер темалар турында. Саба аграр көллиятендә бизнес һәм хакимият ачыктан-ачык сөйләшү проекты кысаларында Татарстан Республикасы рәисе каршындагы эшмәкәрләр хукукларын яклау буенча вәкаләтле вәкилнең иҗтимагый кабул итү бүлмәсе, бизнес коррупцияга каршы җәмәгать үзәге кабул итү бүлмәсе оешмасы вәкилләре район эшмәкәрләре белән очрашу үткәрде. Югары Шутсу авылында яшәүче Рәхимә әби Шакирҗановага 100 яшь. Җырчы Татарстанның атказанган артисты Сөләйман Юсупов безнең күңелләрдә. Ә хәзер әлеге һәм башка яңалыклар турында тулырак. Узган атнада Саба аграр көллиятендә бизнес һәм хакимият ачыктан-ачык сөйләшү проекты кысаларында Татарстан Республикасы рәисе каршындагы эшмәкәрләр хукукларын яклау буенча вәкаләтле вәкилнең иҗтимагый кабул итү бүлмәсе, бизнес коррупцияга каршы җәмәгать үзәге кабул итү бүлмәсе оешмасы вәкилләре район эшмәкәрләре белән очрашу үткәрде. Проектның максаты бизнес һәм хакимият органнары арасында үзара хезмәттәшлек, аралашу булдыру. Саба аграр көллиятендәге очрашуда катнашучы эшмәкәрләргә бик бай программа тәкъдим ителде. Очрашуны башлаганда чыгыш ясаган Саба районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Илнур Кудусов күтәреләчәк мәсьәләләр белән таныштырды. Очрашу эшлекле бергәлек вәкилләренең мәгълүматлы булуын арттыруга юнәлдерелгән иде. Безнең райондагы барлык булган кече һәм урта бизнес вәкилләрен җыйдык. Алар инде бүгенге көндә матур гына эшләп киләләр. Шул ук вакытта инде менә үзгәрешләр, салымнар буенча көтелә, үзегез белеп торасыз инде. Аннан соң инде тикшерү органнары белән нинди мөнәсәбәттә ничек эшләргә һәм инде яңа хөкүмәт ярдәм программалары белән ничек кулланырга, ничек үзеңә ул программаны килештереп сайлап алырга һәм нинди дәрәҗәдә аңа әзерләнергә кирәк, заявкалар кабул иткәнче үзеңнең бизнесының булган юнәлешләрен алдан барлап әзерләп куярга кирәк. Шуңа шушы мәсьәләләргә карата без инде бүген бизнес и власть откровенный разговор. Без инде менә Фәрит Султанович Амуганиев, ул республика рәисе каршында эшмәкәрләрне яклау буенча киңәшчесе безнең республика рәисенең. Ул инде елда шулай безнең районда шушындай түгәрәк өстәл дип әйтергә була инде уздыра. Монда инде без күпмедер дәрәҗәдә укытабыз да, күпмедер дәрәҗәдә инде киңәшләр бирәбез, төрле кейслар, төрле мәсьәләләрне шишәбез һәм әлбәттә инде эшмәкәрләрнең булган сорауларына җавап бирәбез. Бизнес коррупцияга каршы җәмәгать үзәге җитәкчесе Динә Исхакова кулланучылар экстремизм очракларыннан үз бизнесыңны саклау, финанс югалтуларына юл куймау турында сөйләде. Тормышта еш күзәтелә торган очракларны мисалга китерде. Хәзерге вакытта кулланучылар экстремизмы кеше һәм урта бизнес арасында бик нык үскән. Акбарыс банктан вәкилләр дә очрашуда катнаштылар. Алар акчаларны саклау, мошенниклар, дроперлар һөҗүмнәреннән саклану мәсьәләләренә тукталдылар. Акбарыс банк белән эшләүнең өстенлек яклары белән таныштырдылар. Акбарс банкы дәүләт ярдәмендә төрле программаларда актив катнаша, компанияларга һәм җитештерү өлкәләренә, авыл хуҗалыгына һәм башка тармакларга инвестициялар һәм әйләнештәге акчаларны тулыландыру максатларында ярдәм итә. Аерым алганда МСП белән берлектә инвестицион программасы, Минсельхоз белән берлектә ташламалы программа буенча финанслау күрсәтә. Әгәр дә ислам дине буенча бизнес алып бара торган җитәкчеләр бар икән, Акбарс банкына мөрәҗәгать итә алалар, алар өчен Мурабаха программасы эшли. Олга таба ачыктан-ачык сөйләшүгә Авыл энергиясе халыкара яшьләр инициативалары конгрессы һәм Авыл кеше бөтен Россия авыл яшьләре форумында катнашучылар килеп кушылды. Актив авыл яшьләре, экспертлар, хакимият һәм бизнес вәкилләре авылны үстерү турында фикер алыштылар. Очрашуда катнашучылар алдында иң элек Саба индустриаль паркы генераль директоры Илшат Кужин чыгыш ясады. Паркта эшләп килүче резидентлар белән таныштырды. Биредә 14 резидент эшли. Шул ук вакытта эшчәнлек алып бару өчен 23 килешүдә төзелгән. Яңа инвесторларга да биредә эшләү өчен барлык мөмкинлекләр булачак. Башка төбәкләрдән килгән спикерларда кызыклы чыгышлар ясады. Иваново өлкәсеннән фермер Сергей Орлинский ләлә чәчәкләр үстерү белән шөгыльләнә. Ул аларның гаилә бизнесы, чәчәкләр, яшелчәләр үстерү буенча мастер-класслар үткәрәләр. Шулай ук өлкәдәге фермер хуҗалыкларына экскурсиялар оештыру белән дә шөгыльләнәләр. Калуга өлкәсеннән Дмитрий Рубцов пробиркада кактуслар үстерүне фәнни нигездә
irene. Kaktuslarını selametlik için faydalı, koy bir türlerinin jipsilleri oğaşnıqından da nığıraq buluğu sebeple jelib etken. Nıq jipsilli buluğu anı ekologik mebil yasau mümkünligi biri. Kaktuslar temisi sabır ayını başlığı Reismin Nıqanov'na da kızıqsındırdı. Hem olğa tabada bu haqda söyleşüler bulaşağın bildirdi. Bu rayonundan Respublika Agrar Yaşlar Birleşmesi ağzası İslam Qisametdinov'ның шығышы da üzüne jelib etdi. Аңа хәзер 16 yaş, 4 yıl ilik nıqlap avul хуҗалыгы ülkesi bilen kızıqsına başlagan. Ул bu yıl 10-нчы sınıfta bilim ala. Qozan Agrar Universitetinde uqib agronom bulurga hem tuğan yağında fermer bulurga tili. Kızıqlı, üzünçelikli spikerlarının tağın birisi Altay Respublikasından kelgen Erbezek Yerlenbayev buldu. Ул turizm ülkesinde işli. Altay tavlarına, Телец көліне һәм башка урыннарга экскурсиялар оештыра. Менә дигән гид буның өчен аңа ораторлык усталыгына да өйрәнергә туры килә. Үзеңне чын-чынлап табарга теләсәң, һәр вакыт үсештә булырга кирәк ди ул. Безнең мөмкинлекләребез шексез дип белдерә. Мы занимаемся туристической деятельностью и активно развиваемся. Уже на протяжении 5 лет, и сейчас мы работаем над развитием агротуризма в сельское поселение. Уже на своей малой родине и как-то связать вот эту историю про скотоводство и туризм. В Республике Алтай, да, огромные возможности. Почему? Потому что, опять-таки, мы знаем, что туризм – это другая сфера, другая индустрия, да, и она развивается очень быстро с реалиями современного времени. И да, считаю, что возможности на каждом шагу, да, но важно не упустить. Почему? Потому что придет другой умный человек и подхватит и заберет. Мечты и цели у меня огромные, поэтому говорю, что, оказавшись сегодня в Сабурском районе, я был просто восхищен. Это как раз таки моя цель – помогать именно молодежи, детям развиваться, расти, создавать для них условия, потому что мы знаем, что когда ты находишься на пути, да, когда ты начинаешь свой путь после школы, когда ты уходишь из дома родителей, ты уже самостоятельный человек. Ты уже вступаешь в игру, где нужно тебе реализоваться. Но есть люди, которые, конечно, имеют возможность за счет того, что у них родители дают им какие-то... помогают закрыть определенные вопросы, да, начальное это проживание, питание, все. А есть ребята, наверное, как раз такие сел, которые выходят, и им приходится карабкаться чуть по-другому. Тебе нужно создавать дом, еду, там, условия, да, для работы, для всего. И моя мечта как раз это помогать таким людям. Оказался на этом конгрессе международном, да, и очень, конечно, хотелось бы сюда приезжать каждый год, привозить именно из своего региона молодых людей, чтобы тоже они наслаждались, они вдохновлялись, чтобы у них искорка тут в груди загоралась, чтобы они следовали за мечтой. И, конечно же, хочется, наверное, чтобы отсюда к нам приезжали. И нам есть что было показать, и есть чем было поделиться. Очрашуда катнашучы һәркем үзе өчен файдалы мәгълүмат алды. Һәм катнашучылар үз чыгышларында очрашуның файдалы мәгълүматкә бай булуына басым ясадылар. Оештыручыларга рәхмәт җиткерделәр. Узган атнада Саба урта мәктәбенең актлары залында яшьләр үзәге тарафыннан иңгә проекты кысаларында батырлык дәресе үткәрелде. Әлеге чара Сугышчан туганлык бөтен Россия иҗтимагый оешмасының Татарстан төбәк бүлеге башкарма комитеты рәисе генерал-майор Вениамин Чубаренко, комитет әгъзасы майор Роман Арестов катнашында үтте. Батырлык дәресендә кайнар нокталарда хезмәт итүчеләр, сугышчы интернационалистлар, махсус хәрби операциягә гуманитар йөк илтүчеләр дә катнашты. Иң элек Сугышчан туганлык бөтен Россия иҗтимагый оешмасының Татарстан төбәк бүлеге башкарма комитеты рәисе генерал-майор Вениамин Чубаренкога, комитет әгъзасы майор Роман Арестовка Саба урта мәктәбендәге хәрби диңгез флоты музеен хәрби хәрәкәтләрдә катнашучылар өчен әзерләнгән махсус почмакны күрсәттеләр. Махсус хәрби операциядагы солдатларыбызга үз куллары белән ясалган билезекләр, җаласы биреп язылган хатлар да килгән кунаклар хозурына тәкъдим ителде. Почетлы кунакларны актлар залында укучылар җыр белән каршы алды. Быел армия сафларына алыначак егетләр дә хәрби хәрәкәтләрдә катнашучыларның угыт-насихәтләрен, истәлекләрен ишетү бәхетенә иреште. Генерал батырлык дәресендә катнашучы егетләрне туган илләрен яратырга, бернидән дә куркып калмаска өндәде. Хочу пожелать всем присутствующим здесь
Всего самого хорошего и светлого в жизни. Помните, обращаясь к молодежи, Родина – это не что-то абстрактное. Родина – это мы с вами. Родина – это ваш дом, где на кухне мама вас кормит. Родина – это ваш класс, это ваши учителя, это ваша школа, это двор школы. Вот это Родина. Родина все мы вместе с вами. И за это есть, как говорится, необходимость бороться, защищать и обязательно победить. Үз чыгышыннан соң Вениамин Чубаренко хәрби хәрәкәтләрдә катнашучыларга сугышчан туганлык ветераннар оешмасы алдындагы казанышлары өчен һәм ветеран боевых действий медальләре тапшырды. Батырлык дәресендә катнашучы кунаклар үз чиратында агач татмачыкларга салынган, укучылар үз куллары белән ясаган беләзекләрне кабул итеп алды. Районыбыз үзенең озын гомерле өлкәннәре белән чын мәгънәсендә горурлана ала. Бүгенге көндә 100 яшен тутырган 4 райондашыбыз бар. Алар барысы да бер гасырлык тарихның тере шаһитләре. Сугыш ачысын да татыганнар, сынмаганнар, лаеклы тормыш кичкәннәр, балалар үстергәннәр, онык-оныкчыклар сөяләр, аларның тәрбиясендә хөрмәтле гомер итәләр. Югары Шытсы авылында яшәүче Рәхимә әби Шакирҗанова да 16 октябрь көнне гомер бәйрәмен 100нче тапкыр билгеләде. Юбилярны туган көне белән тәбрикләргә Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов, социаль яклау, җирлек оешмалары җитәкчелеге һәм Шытсы хуҗалыгы вәкилләре килде. Субханалла, бүген дә әле Рәхимә би нык зиһенле, ачык фикерле, хәтере дә бик яхшы. Килгән кунаклар белән дә ачыктан-ачык сөйләште. Һәр кайсына үз киңәшләрен җиткерде. Başkalarına düşünler, okullar düşün, vakitler düşün. O vakit adam aziz balalarımızda da sorukların düşün, senemetiklerin düşün, gümürlerin düşün, özünüzde şefkatli mihirvari balalar. Бер гасырлык гомерендә аңа сугыш елларында тормышның төрле авырлыкларын да шактый күрергә туры килә. Тумышы белән хәзерге Теләче районы Иске Җырый авылыннан ул. 3 yıl yarım Yavruoktav'da orman geçtim. Ormanda başta bir çıravaya geçtik, 100 kilometre. Onda 73 santimetre geçtik, 7 kilometre. Uylap karağırlar, kurpuş tübede tüğür bir şey oldu. Kukmarada istiklerini parlap tuturttular. Onu yoğuydu, onun konu böyle gittiğinde oldu. Dabay. O şarlarımız biz geç, daha koşup gideceğiz. Şakırtmadılar. Onları zengeden bir şişe koyadır kozan astında başında. Onda kozan astında Daşın köbüden yurtsuz nakşi buldular. Onda ni su vermiyorlar, ni oşarga vermiyorlar, ni işçi vermiyorlar. Daha oşarlarımızla bir kez daha kaçıp gittik. Şakırtmadılar. Şundan son onlara yaşımız 18 yaş gideceğiz. Bizi verdiler. Yaşlarımızda Ermeniye'ye 20 soğuşuna gittiler. Kubisi de koşmadığından kayar. Biz Kozan'da Uşiye'ye Kozan'a Huzur'a gittik. Huzur'da tuz çıkardık. O tuz zabıtında barızdan çıkarabız indi. Günü boyu çıkarabız. Dünya bilen, gündüz bilen bütün başlar işliyor. Dünya bilen biz işliyoruz. Bir gün yol yok. Tırmışlarımız kadar bir evet. Elbette. Eksik olmaz. Hiç de yakşı karılar. 1948 елда Югары Шытсы авылы егете Шәрифҗан абый белән гаилә корып җибәрәләр. 4 бала тәрбияләп үстерәләр. Шөкер, барысы да исән саулар. 5 оныклары бар. Кызганыч, фронт юлларын узып кайткан сугыш ветераны Шәрифҗан абый 22 ел элек гүр иясе булган. Алар 55 ел тату гомер кичергәннәр. Рәхимә би аны бүген дә бик яратып, сагынып искә ала. Килен булып килгәч, юбиляр 1 май колхозында төрле эшләрдә хезмәт куеп лаеклы ялга чыккан. Аның эш стажы 40 елдан артык. Намуслы тырыш хезмәте өчен күп санлы мактау грамоталары белән дә бүләкләнгән. Бүгенге көндә Рәхимә әби улы мөдәррис гаиләсе белән бик хөрмәтле гомер кичерә. Дугалары белән йортны нурландыра. Бөтен яңалыкны белеп, өйдә һәр нәрсәне барлап тора әле диләр аның турында якыннары. Толып 40 елга киттем, монда килгәнгә.
Әрине котлыйм инде. 100 яшьлек юбилей белән котлыйм. Саулык, сәламәтлеген биреп. Озын гомерле булып, тагын яшәсен, бергә яшәргә. Бәләкәй вакыттан ук догалар да өйрәтеп үстерде. Үзе дә догалар укый, өйдә дә укый. Мин үзем мәчеткә дә йөрим, мәчеттә азан да әйтәм. Өйдә әбигә булышам, әбигә саулык, сәламәтлекләр теләп калам. Һәм сау сәламәт булып, тагын озак яшәүләрен теләп калам. Рәхим апаның кебек бәлеш, тәрне бәлеш, тышы bir kimdə yoğu. Şu xəttə tərni bular, yanın bəlişi tulmayğa su salıb, 2 şümüş su, həm 1 şümüş may. Minəm bir unutmayım, üzerindekini qışlayıb pişirəm. Şu xəttə tərni bular yoğanım. Onun qabartması mişdə pişirəyim. O qabartma appak yüzü. Nişik pişirəyikən bu deyib başlatayım. Tulmay bilə buğa şu aq bulğandır indi. Həzir bizimkiler diləsən indi may, qızıl bula bit indi. Рәхим апа бик гадел, усал, дөрес кеше. Югары Шыцу авылына килен булып төшкәндә авыл башында икмәк тулы олаулар очрады. Икмәк белән каршылаганга да гомерем әнә шулай озын булгандыр ди юбилар. Мин табылышында без авылдан кеше тордык. Икәт белән килгән. Бит тагын икмәк белән килгәч, икмәк белән кермим. Вә шуңа күрә мин озак яшәячәкмен дип уйлыйм. Рәхимә әбигә алга таба да Аллаһы Тәгалә хәерле гомер бирсен. Сөйләшсәк тә төрле телләрдә аңлашабыз дуслык телендә. Саба аграр көллиятенә чит ил студентлары килде. Алдагы хәбәр. Чыннан да дуслык һәм туганлык булганда барсын да аңлатып та, аңлашып та була. Шушы көннәрдә Саба аграр көллиятенә Казан аграр университетының урман хуҗалыгы һәм экология факультеты студентлары килде. Аларның биредә мондый очрашуларга килүе беренче тапкыр гына түгел. Профессор Харис Мусин студентларны республиканың төрле төбәкләренә алып бара. Шушындый очрашулар үткәрә. Чит ил студентлары белән күрешү аграр көллият студентлары өчен дә бик кызыклы бит. Иң элек чит ил студентларын Көллият директоры Закирҗан Миннумулла улы Бикмөхәммәтов тәбрикләде. Ул аларга көллияттәге укыту эшләре, тәрбия бирү мәсьәләләре хакында сөйләде. Мондый очрашуга килгәннәр өчен рәхмәтләрен җиткерде. Студентлар аннары бергәләшеп бер сәхнәдә концерт күрсәттеләр. Төрле спорт ярышларында катнаштылар. Көн дәвамында дуслык телендә аралаштылар. Чит илләрдән килүчеләр шактый гына урыс телендә дә сөйләшәләр икән. Татар сүзләрендә әйткәлиләр. Үзләренең милли киемнәрен киеп, гырыф-гадәтләрен күрсәтеп, Саба көллиятендә укучыларга бәйрәм төсе ясадылар алар. Аграр университетының әлеге факультетында укучылар үзләренең алдагы гомерләрен үз илләрендә урман хуҗалыгы белән бәйләргә уйлыйлар. Зур тәҗрибә һәм белем бирүче укытучыларына мең рәхмәтләрен әйтәләр. Әлеге очрашу вакытында Сабадагы аграр көллияттә укучы егетләр һәм кызлар белән дә дуслашып өлгерделәр. Телефон номерларын да алыштылар. Biz bugün Saba Agrar Колледжина чит illerden kilip bizning agrarniy universitetda o'qiy turgan studentlarni olib keldik. Bularning ko'pisining kelajak yozmishlari, professiyalari avul xo'jaligi bilan bog'liq. Agrarniy kollej studentlari Tatariston yerine xizmat etarga o'qiylar, shunga o'ranalar. Biz mana bugungi kunda bu chet ildan kelib o'qishchi studentlar dag'in, barisi dag'in o'zlarining tug'an yoqlarida qaytamiz deylar. O'zlarining mana bunda o'rgangan, olgan bilimlarin o'zlarining tug'an yerlarine xizmat etarga foydalanarga o'ylaylar. Mana bu endi meni bir qati quvondirdi. Ko'pisinde bik maturitlar buruşa söyləşə, əzrək tatar sözləri də qatıştıralar, bu da көңілі. Şaraxşu bik көркем, bik faydalı, həm bik sifatlı buldu, bik iştəlikli buldu.
Саба районы халкы тагын бер батыр улы белән хушлашты. Байлар сабасы егете Мөдәрис Мөниб улы Гасимуллин 2025 елның 10 апрель көнендә махсус хәрби операциядә батырларча һәлак булды. Шушы көннәрдә аны туган якларына алып кайтып җирләделәр. Теләче муниципаль районына эш визиты белән Катар дәүләте вәкилләре килде. Ислам эшләре һәм вакыфлар министрлыгының инвестиция проектлары җитәкчесе Фаиз Әхмәт Сирадж җитәкчелегендәге төркем Теләче районы белән якыннан танышты. Төркем составында хафизлар һәм Коръән укучылар берлеге президенты Дәүләтбәк Сабиров, Коръән һәм сөннәтнең Россия Федерациясе буенча тулы вәкаләтле вәкиле Ибрахим Сабиров Ибрахим, Россиянең Татарстан Республикасы буенча югары белем бирү җәмгыяте җитәкчесе Мансур Хашимовлар бар иде. Теләче муниципаль районы башлыгы Айрат Фатхуллин озатуында кунаклар районның җитештерү предприятиеләрен карадылар. Яшьләр үзәгендә булып, балаларның өстәмә белем алу мөмкинлекләре белән таныштылар. Шулай ук Боз сараенда һәм спорт мәктәбендә булдылар. Теләче талантлы шәхесләргә бай төбәк. Җырчы Татарстанның ат казанган артисты узган гасырның 50-60 елларында популяр башкаручы булган Сөләйман Юсупов шуларның берсе. Шушы көннәрдә аның исемен йөртүче Алан авылы мәдәният йортында җырчының тууына 100 ел тулу уңаеннан искә алу кичәсе үтте. Килгән кунакларны авыл халкын мәдәният йорты фойесында Сөләйман Юсуповның тормышына, иҗатына багышланган күргәзмә каршы алды. Биредә төрле елларда матбугатта чыккан язмалар, афишалар һәм башка истәлекләр урын алган иде. Күргәзмә белән тәфсилләп мәдәният йорты җитәкчесе Гүзәлия Җәмалиева таныштырды. Үзенең гомерен тушып, җыр һәм татар, җыр һәм бөек дәүләт ансамблендә хезмәт итә. Бу 1925 елның 25 июнендә Татарстанның Теләче районы авылында дөньяга килә. Кечкенәдән җырга моңга гашык кеше була. Аны инде авылда эшләгән Сөләйман Юсупов дип әйтәләр. Аның исемен мәңгеләштерү максатыннан менә 14 елда безнең авыл мәдәният йортына Сөләйман Юсупов исеме бирелә. Һәм инде менә без хәзер ике тапкыр Сөләйман Юсупов исемендәге моңнар агыла туган якта дигән фестиваль үткәрдек һәм моны инде алга таба да дәвам итәрбез дип өметләнәбез. Сөләйман Юсупов 1950 елда Казанда Татар дәүләт җыр һәм бию ансамбленә җырчы булып эшкә керә. Анда гади хор җырчысыннан үз тавышын тапкан, иҗади йөзен булдырган күренекле төп солист дәрәҗәсенә ирешә. 1964 елда филармониянең эстрада бүлегенә күчә һәм үзенең концерт бригадасы белән эшли башлый. Ансамбльдә эшләгәндә дә, үз төркеме белән чыгышлар ясаганда да Сөләйман Юсупов тырышлыгы, тыйнаклыгы, эстетик зауыгы белән барлык җырчыларга үрнәк булып тора. Ул 1970 елга кадәр филармония да эшләп лаеклы ялга чыга. Искә алу кичәсендә ул эшләгән Татарстан Республикасының дәүләт җыр һәм бию ансамбле концерт программасы белән чыгыш ясады. Концертта Сөләйман Юсупов репертуарыннан җырлар яңгырады. Ансамбльнең алтын фондында булган әсәрләр башкарылды.
Кичә барышында күренекле җырчы хакында кунаклар тарафыннан җылы сүзләр дә яңгырады. Сөләйман Юсуповның исемен мәңгеләштерү буенча да районда бик зур эшләр алып барыла. Безнең менә Олан авыл җирлегендә, Олан мәдәни йорты Сөләйман Юсупов исемен йөртә. Шулай ук безнең районыбыз үзәге булган Теләче авылында, шулай ук безнең Сөләйман Юсупов исемен йөртүче урамыбыз бар. Һәм инде мин ышанам, Сөләйман Юсупов безнең күңелләрдә мәңге сакланыр. Һәм инде аның җырлары да онытылмас, һәм инде төрле чараларда без шушы мәшһүр якташыбызны һәрвакыт исә торабыз дип ышандырып калам. 60-нчы елларда атказанган исемен алган, үзенең шушы моңлы тавышы, бас тавышы белән бу халык күңеленә кирип калган кеше шәхес. Мин дә аның үз вакытында күрдем, концертларын тыңлаган кеше. Шулай туры килде, безнең авылга да килеп йөргәндә концертлар булды. Әйтәсем киләменә кергәндә монда бик матур итеп выставкалар оештырганнар, аның шәҗәрәсен башкалар, туганнары менә уллары килгәннәр, бик зур рәхмәт. Теләче якташлар җәмгыяте җитәкчесе бу чараны оештыруга үзеннән зур өлеш керткән Фәрит Даутов районның танылган шәхесләрен данлап, аларны барлап торган район халкына рәхмәтен белдерде. Сәхнәдә озак булмады, 45 яшын тулгач сәхнәдән китеп барды. Ләкин аның якты истәлеге бүгенге көндә бара, якты истәлеге кала. Алга таба да мин уйлыйм, без Теләче якташлар җәмгыяте администрация белән бергәләп бу чараларны алга таба да үткәрербез, аның исемен мәңгеләштерербез дип ышанып каласым килә. Аның шикелле чын ир тавышлы, чын ирләр тавышлы җырчылар бүгенге көндә дә бармак белән генә санарлык калып баралар. Бик зур рәхмәт авыл халкына. Әлеге зур чарага җырчының улы Шамил Юсупов белән кияве Ринат Габдрахманов та кайткан иде. Әтиләрен онытмаганнары, исемен мәңгеләштереп торулары өчен алар үз чиратларында олы рәхмәтләрен җиткерделәр. Информацион программабыз ахырына якынлашты. Юл хуҗалыгы хезмәткәрләрен якынлашып килүче һөнәри бәйрәмнәре белән котлыйбыз. Елларның тыныч, эшләрегезнең уңышлы, тормышларыгызның имин булуын телибез. Хәзер эфирыбызны реклама дәвам итә. Ә мин сезне җырлы бүләк студиясында көтеп калам.